Монументалист, нақышчы, скульптор, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Илдар Мәснәви улы Ханов 1940 елның 3 ноябрендә Казан шәһәре янындагы Иске Аркчино поселогында туа. Бала чагы авыр сугыш елларына туры килә. Ике абыйсы ачлыктан үлә. Ул ике сеңлесе һәм энесе булачак рәссам Илгиз Ханов өчен җаваплы өлкән бала булып кала. Әтиләре иртә вафат булып, әниләре 4 баланы ялгыз тәрбияли. Илдар кичкенәдән рәсем ясау белән мавыга, Казан шәһәрендәге 1-нче сәнгать мәктәбендә укый. 1960 елда Казан сәнгать училищесын, 68 елда Суриков исемендәге Мәскәү сәнгать институтын тәмамлый. Институтны тәмамлаган елында СССР рәссамнар берлегенә кабул ителә. Сугыш елларындагы җимереклек, ачлык, тормыш авырлыгы рәссамның күңелендә тирән из калдыра. Сугышның фаҗигасын сәнгать чаралары белән тасвирлау теләге училище чорыннан ук күңелендә йөри. Заман өчен җаваплылык тойгысы уянды. Кешеләрнең күзләрен ачасым килде ди ул. Илдар Хановның Япониядәге Хиросима фаҗигасына багышланган картиналары киң җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп итә. Студент елларында Мексиканың бөек рәссам монументалисты Давид Сикейрос белән очрашу аңа зур йогынты ясый. Дөнья күләм атаклы рәссамдагы традицияләргә тугрылык, кискен формалар һәм сәяси эчтәлекне ул үзенә үрнәк итеп ала. Айрым кеше тормышыннан бигрәк Илдар Ханов бүтән кешелек язмышын күрсәтергә омтыла. Һәм моның өчен кырыс монументаль стиль сайлый. Бүтән Союз КамАЗ төзелеше башкаласы 2 ел эчендә халкы ярты миллион кешегә җиткән Чаллы каласы монументалист рәссамның проектларын тормышка ашыру урынына әверелә. Илдар Хановның исеме 1975 елда Чаллыда Бөек Ватан сугышында җиңүнең 30 еллыгына багышланган Ватан ана һәйкәле куелганнан соң телгә керә. Ачылуына берничә дистә ел узганнан соң һәйкәл Чаллы шәһәренең символы санала. Француз журналисты Андре Ремакль сүзләре буенча әлеге монумент җиңүгә багышланган һәйкәлләр арасында иң яхшысы. Илдар Хановның шуннан соңгы 1980 еллар, 90 еллар башында иҗат ителгән монументаль эшләре шулай ук Чаллыда, энтузиастлар бульварында урын ала. Тормыш агачы, уяну, эволюция, саклаучы фәрештә композицияләренең бетон һәм смальтада гәүдәләндерелгән абстракт формалары рәссам иҗатының гуманистик юнәлешен билгели. Арча районының Яңа Кырлай авылындагы Шигърият агачы монументаль композициясендә милли тема ачык чагылыш таба. Илдар Хановның рәссам монументалист һәм архитектор буларак таланты бар киңлеге һәм тирәнлеге белән гомеренең төп проекты барлык диннәр гыйбадәтханәсен төзегәндә ачыла. Рәссам күп сәяхәт итә, көнчыгыш илләре сәнгатен өйрәнә, Будда дине, йога, Тибет һәм Кытай медицинасы белән кызыксына. Святослав Рерих белән фәлсәфи карашлары, сәнгатькә мөнәсәбәтләренең уртаклыгы нигезендә туган күп еллык дуслыгы аны туган поселогында барлык диннәр гыйбадәтханәсе төзү уена китерә. Төзелеш 1992 елда башлана. Рәссамның һәм фикердәшләренең шәхси кертемнәре хисабына алып барыла. Авторның концепциясе бүтән дөньяга изгелек тарату, сугышларны туктату, диннәрне берләштерүгә корыла. Комплекска православие, католик, буддизм, ислам, иудаизм, зороастризм һәм башка диннәр гыйбадәтханәләре керергә тиеш була. Ул баштан ук гыйбадәт кылу урыны итеп түгел, дини һәм мәдәни танып белү үзәге буларак төзелә. Останың үзе тарафыннан фрескалар, мозаикалар, витражлар һәм скульптуралар белән бизәлгән храм хәзер Казанның һәм Татарстанның визит карточкасы. Илдар Хановның шәхси күргәзмәләре 1993 һәм 2011 елларда Чаллыда, 1994 һәм 2010 елларда Казанда, 2011 елда Алабуга шәһәрендә уза. 40 ел эчендә рәссам тарафыннан 70 скульптур һәм монументаль гамәли әсәр,
yüzләгән картина иҗат ителә. Монументаль сәнгатьне үстерүгә керткән өлеше өчен 2010 елда аңа Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге бирелә. Рәссамның әсәрләре Казан дәүләт сынлы сәнгать музеенда, Чаллы шәһәре тарих туган якны өйрәнү музеенда, Иске Аракчино поселогындагы барлык диннәр гыйбадәтханәсендә саклана. Илдар Ханов 2013 елның 9 февралендә Мәскәүдә вафат була. Казанның Арча зиратына җирләнә.